Буладова бишек жырығына түгел. Мен чынлап та сенің ұша білдім бүтін нәрсені, чөнки миңа әнкәм салган. Тукайыбыз әйткәнне, татар телен укытучы мөгаллимә иде ул. Укытучы юламасын карнында ук бирде ул. И туган тел, син бит минем эштә нигез кралым, бишек жырығына түгел, кыйпла татар иманым. И туган, синдә күпме мин дәресләр үткәрдем, синең белән күп эш салдым, иҗатына күпләрнең, алар күпме шигырь язды, күпме китап чыгарды. Син булдың бит төп кралым, үстергәндә шуларны. Укытучы гына түгел, шагыйрә дә үзем мин, җыр, шигырьләр иленә дә синең белән кердем мин. Бүген менә каләм алдым. Туган тел гөл дип, әйтешегә әйтер өчен ул гөл генә түгел дип. Җәлил дә үлмәй җырларын шул телдә язмас иде. Үзлексез озын көрәштә җиңеп чыга алмас иде. Ялгышмыйм хезмәт юлында. Туган тел терәк дисәм, тел яшәсә милләт исән, милләт салда тел исән.